Biz лагерьга килдек. Бүген шулай бит 12нче мәктәптә җәйге лагерь башланган. Менә бу балалар барысында шушы лагерьга йөрүчеләр. Руслан, әйдә синнән башлыйк әле. Ничек сиңа бу лагерь ошыймы? Бик ошый. Бүген димәк 6нчы көн шөгыльләнәсез, шулай бит? Әйе. Менә үзеңә иң ошаган әйбер нәрсә дип әйтик, менә спорт уеннары ошыймы сиңа? Йоклап алу ошыймы? Мәктәптән тыш бит сез йоклап аласыз, шулай бит? Әйе, шулай. Миңа кинога бару ошый, спектакльгә без барабыз, концертларга. Бик ошый монда. Монда уйныйбыз. Әйе. Спорт белән шөгыльләнәсез. Әйе. Менә бүген генә сез кино карап кайттыгыз, шулай бит? Шулай. Нинди кино карадыгыз бүген? Исеңә төшерә әле? Көчек турында кино. Кечек төрле. Ошадымы соң? Әйе, бик ошады. Ярар. Быел беренче генә тапкыр йөрүең түгелдер инде лагерьга, шулай бит? Юк, өченче. Өченче тапкыр йөрисең. Ага. Менә спорт площадкасына килдек бит инде без. Нинди спорт уеннары уйныйсыз? Баскетбол, футбол, туп атышып уйныйбыз инде. Ярар. Йөгерәбез, качышлы. Менә вожатыйларга килгәндә, вожатыйларыгыз ничек? Орышмыйлармы сезне? Юк, орышмыйлар. Сез тәртипле үзегез? Әйе, алар белән күңелле. Ага, ярар. Яхшы, Руслан, рәхмәт, яме.